Ana уйы балада, бала уйы далада, ул татар халк мәкале шул әйтәсем килә, әтияни гел әйтәдер менә. Шул кайсы вакытта без кинодамы кайта калабыз соң тагы ни дискотека дип соң кайтабыз, алар әйтәләр. Без йоклый алмыйбыз, ятабыз ди. Сез кайтканны көтеп ди, шул борчылып ятабыз, кая йөриләр, нәрсә булган дип. Шул ата-ана ди ут йотып ята ди. Менә шул әйтәсем килә. Ул инде шул табигатьтән шулай яратылган инде ул. Ата-ана гел борчылып, баласын уйлап нитеп, хатта нитеп ята. Әле урыста бар бит бер ни шигырьме берсе язган имеш. Бер кызга гашыйк булган егет әтигә әйткән, анаңның йөрәген алып кил дигән. Бу инде шул жаза кылган, инде жазаны җинаят кылган инде шигырь бит инде ни үрчәтмеше притча нәрсә инде. Шунасын теге кырып килгәндә ди, сүренеп үзе егылган ди. Йөрәк кулыннан төшеп киткән, шул тавышы килә икән анасын ди. Балам, син аякны кулыңны бәрмәдеңме дип, не ушибся, сынок дип. Шул әйтәсе килә ул. Әти мәрхүм әйтәдер, ата каз ди ул ди. Шулай инде бик ни артык борчылмый ул ди. Ана ди ул бәрбер ди, бала өчен ди шул борчылып. Менә мәсәлән бездә кыш көнне урамда без карыйбыз казлары, алар инде куркып качып йөриләр. Кыш көнне карават астында утыралар алар, уясында. Шунда утыралар, куркмыйлар бездән. Шунасын го-го-го-го дип чыгып киләләр. Без аларга ишек ачабыз. Алар барып су эчәләр, җим ашап, яңадан кайтып йомыркага утыралар. Куркмыйлар. Инде мәсәлән булай сине куркып качалар казлар. Теге бәбкәләр булса, ул инде сикергә тора. Шулай сиңа тавыклар да мәсәлән шулай була. Бик ни ниләр булса, шибиләре кайсы вакытта кешегә сикерәме, кайсы вакытта була. Бөтен нәрсә һәркайсы үз бала өчен куркмыйчы. Хатта мен әнә теге Кама буенда күл бар, шунда барам да ел сайын су кергә. Анда үрдәкләр. Инде нәрсә инде үрдәк. Ул куркып качырга тиеш. Ул балалары булгач, син янына киләсең, ул инде сине куркыткан була, тырыша үзе. Нәрсә мен әйтәм, бу да кызык инде. Ана теге бездә күршедә казаклар торалар. Казаклар шунда бер апа бар иде. Зөләйха дигән апа, ул теге тәмәке тартып йөридер, усалрак шул бераз тормыштан мәллә шул күрә. Әни хөрмәт итәдер, ул ди бүтәнгә туры әйтә йөзеңә ди. Шул теге керә дә имеш, менә ди, фәзән балам ди, баланы зарланып утыра, шулай анарга шул хәтле акча чыгардым, бала гой ди. Шул теге мин студент чагымда каникулда кайтам да, әни мәрхүм тегесен биреп җибәрә, монысын биреп җибәрә. Ул теге Одессадан абыйбыз килә, әни әйтә мәрхүм, менә шуны кирәк бирәсезме, биримме? Юк, белмим, юк, кирәкми. Хатта ул даже әни ризык пешерә, ул менә моны ашамый. Мин нәрсә булса да ашыйм, кунакта да мин беркайчан да каршы тормыйм. Кунакка чакырыгыз. Нәрсә ашатсалар ашыйм. Чөнки ул бит сине бит гаепле түгел, каян белер син нәрсә. Өйдә кайткач ашарсың аны. Ул була инде менә төстүбә, ягъни соль лесте. Апам да утырам, әйтәм, кич белән майлыны мин ашамыйм. Акыра. Өеңә кайткач шунда ашарсың, теләгәнеңне, аша биргәнне ди. Мен әйтәм, син бит менә баллыны ашамыйсың. Ул миндә изжога ди. Мен әйтәм, күрдеңме менә әйтеп, ашамыйсың. Нигә майлыны кич белән якыстап? Кич белән майлы яра, мен әйтәм. Ул безнең әни мәрхүм йөрәге мәсәлән булган ни, шундый үрчәтмеше слабый. Ул теге майлымы, әллә теге нәрсә үрчәтмеше наваристый ашаса йөрәге кысадыр шул. Әйтәсем килә, ул бигрәк авыр. Бер вакытта яз көнне мин шул йөрәгем авыртты да, мен әйтәм, докторларга әни мәрхәм әйтәр. Доктор нәрсә белә ди, шунда әйтәсе килә. Дөрес тә мин әйтәм, аларга барып йөреп тикшергәнче кая үзем нитим. Алдым да теге нәрсә диләр инде, моторны тикшерәләр инде. Оныттым инде шул тестирование. Алдым да яңа шәһәрдән ГЭСка 10 чакрым кызу бардым. Мен әйтәм, бер суткадан беләм инде. Шул теге мин физик нагрузкаданмы, әллә юкмы? Юк, авыртмады. Мен әйтәм, алайса мин бит кышлай сарык башларының миләрен ашадым.
Йомыркалар ашадым, май ашадым, каймак ашадым, шул кан тамырларына тулган иде, шулай дидем дә аңладым иде. Шулай әйтәсем килә, алар докторлар бездә өйдә әти-әниләр бик хөрмәт итмидер, алар күп беләләр, күп беләләр. Дөрестән, мәсәлән, барадыр фельдшерга бер кеше, ул теге мәсәлән анарда варикоз нәрсәме тетя Рая иде дип, безнең Рашида имеш, мать героиня шунага тетя Рая иде дип, ул сүлек салдырадыр. Безнең укытучы булды, шунда Юан аның варикоз түгел, әле тромбофлебиттер бәлки. Шул әни мәрхүм анага сүлекләр салдырып, кеше иттаны. Шунсы күбесе шул бездә авылда киләләр, бер нәрсә булса, әни мәрхүм сүлек салалар ул кешегә. Вот әйтәсем килә, шул әминә фельдшерлар алар нәрсә белә инде, бер нәрсә бит белмәгән. Шул теге белеме җитмәгән малларның теге вакытында әни мәрхүм әйтә, Ташкентларда бул якларда булган, шунда туганнарында, шул ди урамда ди нәрсәме ди чиратта торган нәрсәдер сөйләшеп киткәннәр дә кешеләр ди, менә ди докторга ди акча түләп керәләр дә, бер нәрсә белмиләр ди. Шуны әйтәсе килә, менә шушында бит менә шул якларда мин бульвар энтузиастов дигән, шунда китеп барам, бер ханым утыра, шиповник сатып утыра. Әйтә, бик файдалы, бөтен чирләрдән файдалы. Мен әйтәм, кан куйыра башласа, кешене урысча әйтмеш, предрасположенность к свертыванию крови, мен әйтәм, анага ярамый. Вот. Я сама медик, я прекрасно знаю ди. Мен әйтәм, медик булгач, нәрсә менә урысча әйтмеш, что такое триггерная зона? Ул аптырап әйтелмәде. Мен әйтәм, менә белмисең триггерная зона, а медик дип утырасың. Ул теге нервное окончание урысча әйтмеш, анда укол инъекция ясап булмый да, ярамый шунда ясарга. Чөнки ул шунда бик авырттыра да, һәм ярамый инде шул нитергә. Ул имеш, мен үзем медик дип, шул ук мен бер сорау белән аны туктатып куйдым инде. Күбесе шулай, урамда тик товарны алсыннар дип, а кеше мәсәлән алсын мәсәлән ул кеше шул теге нине нәрсә дип инде, гөлҗимеш диләр инде татарча, шул шиповникны. Ул бит куйырта канны, ярамый анарга мәсәлән. Вот. Ул файдалы менә витаминнар бар дип, гөл шуны белән чәй эчсә, канны куйырып, булай да ярамый, тромбофлебит. Вот. Шуны татарда әйтәләр, урыстамы от привычной болезни не умирают ди. Мәсәлән, шир бар кешедә, ул анага ничектер көйләп, тормышын шулай яшәргә тиеш. Мәсәлән, җәй көн эссе, аякларга авыр. Анда сукырга була, йөзәргә бик менә камага барасың да, йөзәсең дә, 5, 6, 7, 9 яшьтәге малайдагы шикелле аяклар шулай бик йөгерергә уңай, йөгереп барасың рәхәтләнеп. Шул әйтәсе килә. Һәр ширне ул кеше белергә тиеш үзеннән, мәсәлән, нәселдән дә килә ул шул. Шунарга ничектер көйләп яшәргә тиеш. Әле теге бер Джером, кап Джером юк. Юк әле ничек. Хәзер әйтәм, әле трое в лодке, не считая собаки. Кем әле оныттым инде. Кызганычка каршы тиз-тиз искә төшә алалар, арал искә төшереп булмый инде аны. Әле шул булдымы? Шундамы әле? Юк, о Генрида бар. Карак керә дә берәүнең өенә. Теге биле тора алмый ул шундый, ни бер нәрсә инде биле шундый тора алмый. Бу ди мы старые приятели с этой болезнью подагрымы, нәрсәме? Оныттым инде шунда билендә авырта инде. Сөйләшеп китәләр, ахырында теге карак урламый бер нәрсә бу өеннән ресторанга чакыра бу хуҗаны. Шунысы хуҗасы теге ресторанга барам дип ала да имеш ни. Сөйли, нәрсә белән давалаганны ул, мәсәлән, давалаган нәрсә белән. Юк, менә файда. А вот это моча бар нәрсәме, соболе юк, бу юк, бу юк. Шунысы инде булар инде әзрәк бу күңел ачып ниткәч хуҗасы әйтә, тегесе әйтә инде, карак әйтә, әйдә ди ресторанга ди утырып эчик әзрәк. Бу хуҗасы инде акча аласы килсә, теге карак әйтә, юк, мен үзем түлим ди, беләсезме, шундый кызык килеп чыга. Тамамы шундый. Шуәтәс килә, шир мәсәлән белсәң, дошман шикелле син, белгән дошман аның нинди үзен ничек аның үзен ничек тота ул дошман, беләсең син аны нинди нәрсә көтергә була. Шулда ширдә мәсәлән белсәң, өйрәнсәң, аны инде уңайрак яшәргә ул шир белән. Урыс әйтте бит, мин әйтәм, от привычной болезни не умирать дип. Шуны әйтәс килә. Шулай тормышта шулай инде менә. Шундый менә тормыш башка нәрсә әйтәсем килә. Вакыт юк бер тирән фикер әйтергә.
Рахмәт игътибарыгыз өчен, хөрмәтле тамашачылар. Сау булыгыз.